Исәнмесез, Яңа Гасыр каналында турыдан-туры эфирда Татарстан хәбәрләре. Студиядә Илгиз Шәкуров. Иң элек бүгенге яңалыклар турында кыскача. Үлүчеләр арта, туучылар кими. Был штамм Дельта, сейчас Омикрон, потом, вероятно, будут и другие штаммы. Главное, мы должны быть готовы к любым сценариям развития событий. Сәламәтлек саклау министрлыгының еллык коллегиясендә нинди бурычлар билгеләнде? Гөлназ Сәйфетдинова тыңлады. Аларның сулары хәтта кир юырга да ярамый. Анализлар әйтте, сезнең монда эчәргә түгел, тикшенче су өчен бик начар суыгыз диләр. Ни өчен Әлмәт районы Туктар авылында яшәүчеләр суның сыйфатыннан зарлана? Мәсьәләгә Филүзә Хәмидуллина ачыклык кертте. Цифрлаштыру буенча Татарстанда нинди эшләр башкарылган һәм нинди максатлар тора? Не зря мы этот год объявили годом цифровизации, чтобы население республики реально почувствовало, что мы быстро и эффективно реагируем. Хөкүмәт йортында узган коллегиядан Илдар Сафиуллин. Татарстанда коронавирус йоктыручылар саны көннән-көн арта. Соңгы тәүлектә 367 очрак теркәлгән. Пандемия башланганнан бирле авыручыларның моның кадәр булганы юк иде әле. 37 кешене хастаханәгә илтергә туры килгән дип хәбәр итә оператив штаб. Федераль штаб мәгълүматы буенча кичә хастаханәгә бездә 402 кешене салганнар. Республика сәламәтлек саклау министрлыгында соннарның шундый аермасын төрлечә исәпләү белән бәйләп аңлаталар. Россия штабы ковид дип шикләнелгән барлык кешеләрне дә саный, Татарстанны коронавирус расланган очракта гына статистикага кертә. Вазгыять илдә дә катлаулы. Соңгы тәүлектә 74 меңнән артык кешегә ковид диагнозы куелган. Күрше Самара, Удмуртия, Ульяновск, Башкортстанда да үсеш күзәтелә. Омикрон штаммы 72 төбәктә ачыкланган. Республикада узган тәүлектә вакцинаны 6 меңнән артык кеше ясаткан. Республика клиник хастаханәсенең провизор госпиталенә көн сайын 130-га якын кеше мөрәҗәгать итә башлаган. Алар көннән-көн арта диләр. Күбесендә ОРВИ симптомнары. Кызыл зонага көн сайын 50ләп кешене салалар. Хәзер монда 240 урын әзерләнгән. Шуның 27се реанимация бүлегендә. Булачак әниләр өчен аерым 120 ятак бар. Бүген РКБ госпиталендә 234 авыру дәвалана. Шуларның 94-те йөкле хатыннар. Кирәк булган очракта госпитальдә ятакларны 400-га җиткерергә мөмкин. Структура госпитализированных пациентов. Госпитальдә ятучы пациентлар арасында авыруны җиңелрәк кичерүчеләр дә бар. Кайберәүләрнең башка чирләре булу сәбәпле хәлләре катлаулана. Вакцина ясаткан кешеләр каты авырмый. Шул ук вакытта прививка кадатмаган һәм бер тапкыр да вирус юктырмаучылар да килә. Хәзер ачыкланучы яңа штамм сәбәпле авыру катлаулырак уза. Эпидемиологик хәл катлаулануга карамастан Татарстанда мәктәп укучыларын тулысынча дистантка күчермәячәкләр. Бу хакта Мәгариф министрлыгы хәбәр итте. Шул ук вакытта бүген, ягъни бер көн эчендә 1000нән артык укучы иртәнге фильтрны узмаган. Чагыштырып карыйк, моңа кадәр бер ай эчендә иртәнге фильтрны 7000 укучы үтми иде. Беренче сыйныф укучылары февраль каникулларына үз вакытында китәчәк. Ял 7 февральдән 13-нә кадәр булачак. Хәзер Татарстанның 47 мәктәбендә кайбер сыйныфлар өйдән торып укый. Ябылган мәктәпләр юк. Россиянең кайбер төбәкләрендә исә мәктәп укучыларын дистанцион укыта башладылар. Ханты-Мансийск автономия округының зур шәһәрләрендә, Саха һәм Бурятия республикаларында, Орел өлкәсендә, Ямал-Ненец автоном округында һәм Чувашиядә укучылар өйдән торып белем ала. Бүген республика сыргауханәләренә балалар өчен коронавируска каршы вакцинаның беренче партиясе китерелде. Түбән Камада аны 30 яшь үсмер ясатырга теләк белдергән. Моның өчен баланың әти-әнисе гариза язарга тиеш. Аны мәктәп фельдшерына яки участок педиатрына тапшырырга мөмкин. Вакцина ясатканчы балык булмаган баланы табиб тикшерә. Тән температурасын, кан басымын үлчәячәкләр. Прививкадан соң да 30 минут дәвамында хәлен күзәтеп торачаклар. Вакцина 2 компонентлы, икенчесен 21 көннән соң кадыйлар. Аннары яшь үсмергә код бирелә. Моның өчен баланың үзе белән паспорты яки туу турында таныклыгы, полис һәм СНИЛС булуы сорала. 12-15 яшьлеккә үсмерләргә ата-аналар ризалыкны яза. 15-тән соң бала үзе ризалыкны яза. Гам-ковид-вак-М, спутник-Ви караганда 5 тапкырга кимрәк дозировкасы. Вакцинация ясаганнан соң әзрәк температура күтәрелергә мөмкин. Авырта. Ул җир кая вакцинация ясаганнар, андай реакциялар алар барлык вакцинага булырга мөмкин. Родители у меня привились и... Мин вакцина ясатырга каршы түгел, әти-әнием дә салдырды. Минемчә, вакцинадан соң чирләсәң дә авыру җиңелрәк үтә. Перенести после вакцины считаю легче.
Татарстанда диспансерлаштыруны тоқтатырга мөмкиннәр. Бу коронавирус белән авыручылар күп булу сәбәпле сәламәтлек саклау системасына эш арту белән бәйле. Узган атна ахырыннан башлап илнең барлык төбәкләрендә дә авыручылар саны кискен арта. Душанбе көнне Санкт-Петербургта, кичә күрше Башкортстанда һәм Ставропольдә диспансерлаштыруны туктаттылар. Бүген Түбән Новгород һәм Мурманск өлкәләрендә дә бу хакта билгеле булды. Республиканың сәламәтлек саклау министрлыгыннан хәбәр итүләренчә, хәзер бездә дә бу мәсьәлә карала, әмма әлегә карар кабул ителмәгән. Үлүчеләр саны арткан, туучылар кими. Бүген сәламәтлек саклау министрлыгының еллык коллегиясендә 2021 елда тармак эшчәнлегенә нәтиҗә ясадылар. Коронавирус барлык күрсәткечләрдә дә чагылыш тапкан. Көтелгән гомер озынлыгына да ирешелмәгән. Бүгенге ул республикада 71 яшь. Коллегия утырышында Рөстәм Миңнеханов катнашты. Ул табибларга рәхмәтен дә җиткерде, яңа бурычлар да куйды. Казан сырхауханәләренә бүген 84 автомобиль тапшырылды. Ковид шартларында беренче звеноның эше бермә-бер артуын күздә тотып, шундый карар кабул ителгән. Огромное испытание для системы здравоохранения. Тьфу-тьфу. Мы справляемся благодаря вашей работе. Ну и я надеюсь, что вот эти шаги по укреплению материально-технической базы, по поддержке работников здравоохранения, они будут и дальше как бы в нашем приоритете работе руководства республики. Узган ел район сырхауханәләре өчен 501, башкала оешмаларына 100дән артык санитар автомобиль сатып алынган иде. Федераль программа һәм республика бюджеты хисабына яңа 12 бина кулланышка кертелә, 27сендә капиталь ремонт ясала. Эш шартлары яхшыра, әмма ковид тармак күрсәткечләрендә тискәре чагылыш таба. Был штамм Дельта, сейчас омикрон, потом, вероятно, будут и другие штаммы. Главное, мы должны быть готовы к любым сценариям развития событий. Ковидка каршы көрәштә бердән-бер дөрес юл вакцинация, ди министр. Узган ел республикада 175 пункт эшләде. Яртысы мобиль форматта, шул исәптән өйгә килеп тә ясадылар. Бүгенгә халыкның 77% прививкалы, әмма коллектив иммунитетка ирешелмәде. Моңгарчы без октябрь аеннан 3 ай буе эшләдек, 77 койкага ковидный госпиталь булып. Менә бер ай ябылып тордык, инде яңадан ачылырга туры килде, пока 12 койка бар, но алга таба инде нәрсә буласын белеп булмый. Соннар сөендерми. Идел буе федераль округында иң түбән күрсәткечләр сакланса да, 2021дә үлем очраклары Татарстанда 11% арткан. Сәбәпләре нигездә йөрәк кан тамырлары авырулары, ковид, яман шиш. Туучылар да кими. 2020 ел белән чагыштырганда 662 сабыйга кимрәк туган. На 3% выросла смертность среди лиц трудоспособных. Хезмәт яшендәгеләр арасында үлем очраклары 3%-ка арта. Күрсәткечләр бигрәк тә Яңа Шишмә, Югарыслан, Минзәлә, Сарман, Кайбышта югары. Анализ үткәрдек. Әйтик, Казанда яршалыга караганда үлүчләр саны 11%-ка артыграк. Лениногорскида Түбәнкам белән чагыштырганда 35%-ка күбрәк. Хәлне үзгәртү өчен чаралар планы булдырылды. Аналар үлеме дә арткан. 8 хатын-кызның 7-се ковид сәбәпле үлә. Гомеренә куркыныч янаган йөклеләр саны да, вакытыннан алда туган сабыйлар саны да елдан-ел арта. Аларга югары технологияле ярдәм кирәк. РКБдагы перинаталь үзәкнең егәрлеге җитми. Остро стоит вопрос и по вспомогательным репродуктивным технологиям. ЭКО. Имеющий поечный фонд и мощности перинатального центра РКБ не хватает. Казанга тагын бер шундый медицина оешмасы кирәк, ди Марат Садыков, һәм ул төзеләчәк. Решение по перинатальному центру тоже принято. Рөстәм Миңнеханов табибларның эшен җиңеләйтү өчен матди техник базаны ныгыту буенча башкарылган эшләрне билгеләп үтте. Беренче звенога кагылышлы зур программа бар, ул нәтиҗәләрен бирер, ди президент. Шул ук вакытта төп мәсьәлә ул кадрлар булуына сызыклый. Самое главное не здание, не оборудование. Без этого тоже мы ничего не можем, но все это мы можем купить. Но найти людей, которые готовы работать не только в Казани, и в других наших населенных пунктах, городах. Вот это главная задача. Более целенаправленно надо работать по заинтересованности и закреплению специалистов. Бурычларны билгеләп, президент барлык медицина хезмәткәрләренә сәламәтлек теләде. Мы с Марат Наилевичем один раз в красную зону сходили. Сходили мы не работали. Но это непросто. Нас-то можно заменять, а вот вас сложно будет заменять. Гөлнас Сайфетдинова, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы.
Бүгін Қазанның 7-нче шәһәр хастаханәсе каршында яңа дәвалану үзәге ачылды. Тантанада президент Рөстәм Миңнеханов катнашты. Яңа медицина үзәгендә нерв системасы какшаган, инсульт, инфаркт булган, сөяк сынып хәрәкәтләнә алмаучылар, шулай ук ковид кичерүчеләр өчен тернәкләнү курслары уздырырга җыеналар. Хастаханәдә бер юлы 300 кешегә медицина ярдәме күрсәтергә була. Монда кемнәрне кабул итәчәкләр, яңа технологияләр нинди мөмкинлекләр бирә? Фируза Мәҗитова белеште. Катлы бина ачкычы төзүчеләрдән табиблар кулына күчә. 7-нче шәһәр хастаханәсе базасында салынган бу үзәктә ковид, инсульт, инфаркт кичерүчеләргә тернәкләнергә һәм аякка басырга ярдәм итәчәкләр. Президент Рөстәм Миңнеханов монда август аенда гына төзекләндерелгән күл буен күреп киткән иде. Бүген яңа тантанада катнаша. Без монда күптән түгел генә булган идек. Карадык, менә ничек мотор бу урыннар ясалган һәм бу клиника безнең иң яхшы клиникалардан берсе. Ул чынлап та шулай. Һәм күптән түгел генә шушындай фикер яңадан бер бина төзеп, бу клиникада кичәйтергә. Кешенең исәнлегенең бәясе юк. Бүгенге көндә менә бу ковидлар белән бик күп зур хезмәт куясыз. Менә сезгә һәммәгезгә дә хезмәтегез өчен зур рәхмәт. Һәм кичкенә генә бүләк белән шунда эшләргә уңай булсын сезгә. Рәхмәт сезгә. Әлеге үзәк иң заманча технологияләр белән җиһазландырылган. Монда хәрәкәт итә алмаган кешеләрне йөрергә өйрәтә торган менә шундый җайланмалар бар. Пациент закреплен с дефицитом движения рук и ног, и совершенно четко у него очки виртуальной реальности. Үзәкнең тагын бер үзенчәлеге акыллы палаталар. Хәрәкәтләнә алмаучы авырулар күз карашы белән генә утны кабыза яисә тәрәзәне ачып яба ала. Сложный процесс. Сколько времени надо, чтобы научиться? Я думаю, в принципе, за один день можно обучить. Авыручылар өчен җайлаштырылган спорт заллары, табиблар өчен уку бүлмәләре. Монда Казан медицина университеты, КФУ, Казан медицина коллегияте студентлары белем алачак. 27 кафедра урнашкан. Киләсе 2 ел эчендә үзәкне кадрлар белән тәэмин итү бурычы тора. Мы будем оказывать помощь. Без баш миенә кан саву, йөрәк янәге кичерүчеләрне, терәк хәрәкәт аппаратына зыян килгән авыруларны һәм ковид кичерүчеләрне кабул итәбез. 12 000 квадрат метрлы бинада табиблар өчен дә, пациентлар өчен дә мөмкинлекләр бар. Монда медицина җиһазлары турында моңарчы хыяллана гына ала идек. Әлеге үзәктә 7-нче хастаханә пациентларына ярдәм күрсәтәчәкләр. Реанимациядән чыгарылган авырулар монда тернәкләнү курслары уза. Ел саен 10 000 кешене кабул итәргә җыйналар. Бер юлы 300 кеше дәвалана ала. Фируза Мәҗитова, Гөлнар Сайфетдинова, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы. Зәйнең үзәк хастаханәсендә кечкенә бала өстенә шкаф ауган. Нәтиҗәдә аның баш мие селкенә. 5 яшьлек малай хастаханәгә әнисе белән эләккән була. Палата буенча йөргәндә ул шкафның ишеген ачып карый һәм аны үзенә тарта. Шул вакытта җиһаз өстенә ава. Соңрак ачыкланганча шкаф диварга беркетелмәгән булган. Малай хәзер үзен канәгатьләнерлек хис итә. Тикшерү комитеты әлеге хәлнең сәбәпләрен ачыклый. Бернинди травмалар юк. Безнең ике специалист карады, травматолог, невропатолог. Әнисе тагын җибәрде, барып килде Нижнекамскига, детская больница. Анда тоже не подтвердил никаких диагнозов. Шундый хәлләр башка булмасын дип, без беркеттек шкафларны бөтен отделениедә. По данному факту следственными органами Следственного комитета Российской Федерации по Республике Татарстан. Әлеге факт буенча тикшерү эшләре алып барыла. Булган хәлнең барлык нечкәлекләре ачыклана. Тикшерү нәтиҗәләре буенча процессуаль карар кабул ителәчәк. Әлмәт районының Туктар авылында яшәүчеләр инде берничә ел чишмәдән чиләкләп су ташып көн күрә. Өйләренә шәхси коедан килә торганны кер юарга һәм яшелчәләргә сибәргә дә ярамый. Судагы нитритлар күләме 6 тапкыр, тимер 10, хлоридлар нормадан 2 тапкырга артык, су 4 тапкырга катырак. Лабораториядә тикшергәч шул ачыклана. Ни өчен краннарындагы су составында Менделеев таблицасының күпчелек элементлары бар? Бу проблеманы ничек хәл итеп була? Филүзә Хәмидуллина мәсьәләгә ачыклык кертергә тырышты. Шушы суны эшәрлек түгел, кайнатып та эшәрлек түгел. Фәридә Нәбиуллина бу авылда 10 елдан артык яши. Аларның ишек алдында үз кыйлары бар. Элек аннан тәмле чиста су килә иде ди. Шул 14нче еллардан башланды. Монда каршыга китереп унлап ана качалка хәзерге көндә булганчык сулар килеп, менә шушылай иттереп тутарга ярамый торганга әйләнде. Шуннан соң ул төрле органнарга хат яза башлый. 2014 елда Роспотребнадзор белгече килеп су анализын ала. Ул санитар таләпләргә туры килми дигән карар чыгара. Килде проба, на хозяйственные нужды нельзя пользоваться дигән язу белән. Аны күренеп торадыр инде шулай икәне. Аннары
Бөтенесе отпискалар бирделәр дә, прокурорга бардым, шушы отпискаларның тотып, результатларны тотып, прокурор җавап бирде, 2 айдан соң бер җөмлә обращайся в республиканскую прокуратуру. Хлоридлар буенча 350, күрсәтәбезнең 563. Һәр йортта диярлек шундый хәл диялар. Нәзимә Зарипова узган ел үз ишек алдындагы кыю суында лабораторияга илтә. Нитритлар 6 тапкыр, тимер 10, хлоридлар нормадан 2 тапкырга артык дигән җавап килә. Анализлар әйтте, сезнең монда эчәргә түгел, технический су өчен дә бик начар суыгыз дидиләр. Тешне дә чистартып булмый башлады. Шул хәтле авызга ала торган су түгел. Аның белән отравляться итәсең. Запах отвратительный. Чем она пахнет, непонятно. Бүтін техника эштән чыкты. Су җылыткычын 2 тапкыр алыштырдык. Ни өчен бу авылда суның сыйфаты начарланган? Бу сорауны Роспотребнадзор идарәсенә юлладык. Аларга авылдан беркем дә мөрәҗәгать итмәгән булып чыкты. Әгәр гариза язсалар, килеп тикшерәчәкбез диделәр. Кыюлар шәхси хуҗалыкларда булгач суга җаваплы оешма юк. Авыл башлыгы да бу артезиан кыюларның шәхси территорияда булуын белдерде. Бүген авыл халкы өчен бердән-бер чиста су чыганагы Шишмә. Аның суы санитар нормаларга туры килә. 4 ай саен нефтьчеләр анализ алып тора икән. Анализ алдылар, Шишмәнең суы в пределах нормы. Килделәр, тикшерделәр, нефтяникларга обращаться иттек, су Шишмәнең суы беткәч. Шишмәнең суы менә хәзер әз генә алган, дебет авылга җитәрлек түгел инде ул централизованный су ясарга. Кыйдагы суның сыйфаты төрле сәбәпләр аркасында начарайырга мөмкин диделәр безгә башкарма комитетта. К сожалению, к нам в исполнительный комитет района обращение. Безнең башкарма комитетка Туктар авылында су начар дип килеп әйтүче булмады. Әгәр халык мөрәҗәгать итә икән, без экспертиза ясап, суның ни өчен пычрануын ачыкларга, тикшерү уздырырга риза. Кыюлар анда тирән казылмаган кар сулары кыюны тәэмин итүче җир асты сулары чиста булмаска мөмкин. Шуңа тикшермичә ни өчен шулай килеп чыгуын әйтүе авыр. Туктар бәләкәй авыл, монда нибары 30 йорт. Авылга су турбалары сузылмаган. Кешеләр үзара салым программасында катнашып, шул акчага су кертергә мөмкин. В 2021 году 2021 елда без республика бюджеты һәм халыктан җыелган үзара салым акчасына шактый авылларда су мәсьәләсен хәл итә алдык. Моның өчен 15 миллион сум акча тотылды. Узган ел Әлмәт районында үзара салым программасы белән 27 авылны чиста су белән тәэмин иткәннәр. Әлмәт районыннан Филүзә Хәмидуллина, Ирек Хәбибуллин, Яңа Гасыр каналы. Әгәр сезнең дә безгә җиткерәсе яңалыкларыгыз булса, WhatsApp-ка языгыз. Номеры 898 74 20 0101. Хәбәрләрне фото һәм видео язма рәвешендә дә җибәрергә мөмкин. Казанда Горький шоссесына дублер юлның икенче өлешен салу өчен журналист бакчачылык ширкәтендәге йортларны сүтәргә җыеналар. Анда танылган татар язучыларының дачалары урнашкан. Кемнәр каршы, ә кайсылары риза? Бу хактагы мәкаләне Реальное время интернет-газетасыннан укыгыз. Быел Татарстанда Россиядә беренчеләрдән булып электрон паспортлар бирелә башлый. Республика көненә Казанда яңа IT квартал ачылачак. 2022 елда Татарстанда цифрлаштыру буенча 100-гә якын проект каралган. Бу хакта бүген дәүләт идарәсенең цифрлы үсеше һәм элемтә министрлыгының коллегия утырышында сөйләделәр. Ул президент Рөстәм Миңнеханов җитәкчелегендә узды. Гадәттә коллегияләр узган ел йомгакларына багышланса, бу министрлыкта күбрәк планнар турында сөйләделәр. Чөнки 2022 бездә цифрлаштыру елы. Яңа елга президент койган яңа бурычлар турында Илдар Сафиуллин. Не зря мы этот год объявили годом цифровизации. Бу коллегиядә узган елгы нәтиҗәгә караганда игътибар максатларга бирелде. Быел Татарстанда 100дән артык чара узачак. Республиканың цифрлы үсеш министры сүзне сәламәтлек саклау тармагыннан башлады. Пандемия вакытында хастаханәләргә бик күп кеше шалтырата, ә медицина хезмәткәрләре җавап биреп өлгерә алмый. Бу нисбәттән замана технологиясын кулланып, һәркемнең мөрәҗәгате игътибарга алыначак. Чтобы ни один звонок наших жителей просто не пропал. Бердәм мәгълүмат үзәге булдырырга тәкъдим иттем. Анда барлык медицина оешмалары да тоташкан булырга тиеш. Ашыгыч медицина ярдәме дә шунда кертелә. Сер түгел, иртәнге якта хастаханәләргә шалтыратам димә. Халыкның сораулары төрле. Кемдер табибка язылырга тели, кемгәдер белгеч киңәше кирәк. Бу мәсьәләдә сәламәтлек саклау министрлыгы белән уйлашырга кирәк. Хөкүмәттә 2024 елга кадәр цифрлы Татарстан программасы расланган. Аның максаты дәүләт хезмәтенә цифрлы технологияләрен кертеп, халыкның тормышын яхшырту. Алар алга китсен өчен технологик эшмәкәрлекне дә үстерергә кирәк. Система инструментов поддержки технологического предпринимательства 90%-ка якын стартапларга ярдәм булмау сәбәпле тормышка ашырылмыйча кала. Юкка чыга. Югары уку йортларында технологиялар алмашы аз. Тиешле белгечләр, компетенциялар җитми. Әлбәттә, төрле чаралар, грантлар каралган. Тик берләшеп, уртага салып эшләү җитми.
Рифкат Тургалиевич сказал правильно. Әйе, бу дөрес шелтә. Чыгарылыш студентларының 15-20% үз идеялары белән эшмәкәрлеккә килергә тиеш. Әлбәттә, моның өчен төрле кызыксындыру чараларын булдыру шарт. Шулай эшләмәгәндә хәлләр мөшкел булачак. Россиянең цифрлы үсеш министры Максут Шадаев утырышта видеоэлемтәшә катнашты. Ул хәбәр иткәнчә, быел Татарстанда электрон паспортлар бирелә башлый. Республика үрнәгендә башка төбәкләрендә цифрлаштыру системасына өйрәтәчәкләр. Традиционно Республика Татарстан. Һәр вакыттагыча Татарстан цифрлы технологияләр куллану буенча лидер. Мисал өчен электрон документ әйләнешен сездән күреп бөтен ил кулланышка кертте. Мондагы тәҗрибәне ил төбәкләренә тарату өчен республикада компетенция үзәге оештырырга мөмкин. Владимир Путин 1 ел элек дәүләт хезмәтләрен цифрлаштырырга кушкан иде. Татарстан аны узган ел ук, ягъни 1 ел алдан үтәгән. Алда тагын да зуррак бурычлар тора. Моның өчен Иннополиска ныклап эшләргә кирәк ди Рөстәм Минханов. Должна быть не просто там бизнес-центр, а должны сидеть разработчики, должны разрабатывать новые программные продукты и... Ну, есть там немножко у вас это еще... Так. Немножко надо изменить работу IT-парков. Но и усилить работу университета. Мы готовы поддержать. Бүгенге көндә электрон дәүләт хезмәтеннән файдалану өчен республикада мөмкинлекләре күп. Ә инде цифрлаштыру елында менә бу буш урын, ягъни яңа мөмкинлекләр тагын да артырга тиеш. Зур шәһәрләрдә генә түгел, республиканың барлык район һәм авылларында интернеттан куллану мөмкинлеген булдыру зарур дигән максат куйдылар бүген. Ә инде техникага килгәндә, менә бу плата әле яңа гына Казанда тормышка ашырылган һәм ул чит илдән килгән продукцияга лаеклы алмаш булып тора. IT-технологияләр милли мәгарифне үстерергә дә ярдәм итә. Республиканың 900-дән артык мәктәбе бер платформага кушылып, төрле программа буенча электрон рәвештә өстәмә белем ала. Быел укытучыларга 24 000 ноутбук тапшырылачак. 33 меңнән артык кеше белем ала. Хәзерге вакытта шул ук исемдәге мобиль платформа булдыру буенча эш алып барыла. Мәгълүмати чорда төп бурычларның берсе цифрлы мөмкинлекләрдән һәм сервислардан белемле һәм җаваплы кулланылучыны тәрбияләү һәм IT өлкә өчен кадрлар хәзерләү. Бу эш балалар бакчасыннан һәм мәктәп скамьясыннан башланырга тиеш. Быел Татарстанда цифрлы үсеш өчен 1,5 миллиард сум акча бүленгән. Республика көнендә Казан үзәгендә яңа IT квартал ачылырга тиеш. Рөстәм Минханов шундый бурыч куйды. Андагы яңа IT паркка милләттәшебез Дәрдмәнднең оныгы танылган галим Бәшир Рәмиев исеме биреләчәк. Ул безнең илдә беренче электрон исәпләү машинасын уйлап табучыларның берсе. Яңа объектта эшләү өчен талантлы белгечләр кирәк булачак. Илдар Сафиуллин, Марат Зайдуллин, Яңа Гасыр каналы. Бүген Дәүләт Совет рәисе Фәрит Мөхәммәтшин җәмәгать судьяларына таныклыклар тапшырды. Аны 14 хөкемдар алды. Алар арасында беренче тапкыр сайланучыларда кабат 10 елга билгеләнүчеләр дә бар. Хәзер республикада 190 җәмәгать судьясы эшли. Узган ел алар 630 меңнән артык эш караган. Бу пандемиягә кадәрге эштер белән чагыштырганда 16%-ка артык. Дәүләт ярдәме белән җәмәгать судьяларының эш шартлары яхшыртыла. Алдагы 3 елда суд биналарын ремонтлау өчен Татарстан бюджетыннан өстәмә 146 миллион сум акча бүленә. Хөкемдарларның белемен арттыруга да игътибар бирәләр. Вручаю вам сегодня служебное удостоверение. Рассчитываю, что вы внесете свой вклад в утверждение законности и правопорядка в республике. Повышение правовой культуры татарстанцев, в том числе и на собственном примере. Үзебезнең эштән кала әле бит әле психолог та булып консультация бирергә кирәк. Аннар кай вакытта судка килеп кеше соравын гына бирә. Судка кагазларын бирмичә дә әле шишелә торган мәсьәләләр бар. Алла бирсә, бар да әйбәт булса, бу шанычларны аклыйбыз. Акларга тырышабыз, бүтән булган көчебезне шуңа юнәлтәбез. 2022 елда Татарстан туристлык кэшбэгы программасында катнашуын дәвам итәчәк. Бүген бу хакта Татарстанның туризм буенча дәүләт комитеты рәисе Сергей Иванов ведомствоның йомгаклау киңәшмәсендә хәбәр итте. Быелның 18 гыйнварыннан 12 апреленә кадәр илнең төрле төбәкләренә ялга баручылар тотылган акчаның 20%-ын кире кайтара алачак. Россия хөкүмәте туристлык тармагы өчен 5 миллиард сум акча бүлеп биргән. Әлегә кышкы сезонда ял итү өчен бу шифаханәләргә, тау-шоу комплексларына барырга, Россия һәм Татарстанның мәдәни һәм тарихи үзәкләрендә булырга мөмкинлек бирәчәк. Узган ел безнең республикада 3 миллион 300 мең турист булып киткән. Эшмәкәрләр туристлар кызыксындырган маршрутларны төзекләндерү өчен 47 миллион сум күләмендә ярдәм ала. Быел кунакларны Татарстанда мөһим бәйрәмнәр узу сәбәпле тагын да күбрәк килер дип көтәләр.
Два мероприятия 22 года. Это... Быел Татарстанда ике зур мөһим вакыйга көтелә. Беренчесе ислам динен кабул итүгә 1100 ел, икенчесе ЮНЕСКОның 45-нче сессиясе. Әлеге зур чараларга әзерлек бара. Әлбәттә, бу чорда туристларның күп килүе көтелә. Алар безнең республика турында бары тик уңай фикер белән таралышырга тиеш. Татарстан белән якыннан таныштырып, күп мәгълүмат җиткерә алырбыз дип уйлыйм. Татарстанга нинди туристлар килә һәм алар нәрсә белән кызыксына? Моны ачыклау өчен республикада цифрлы система эшлиләр. Аның ярдәмендә сәяхәт итәргә яратучыларның портретын төзиячәкләр. Хәзерге вакытта туристлар турында мәгълүмат туплана, аның ярдәмендә сәяхәт итүченең портретын күзаллап булачак. Татарстан кунаклары нинди объектлар караган, сәфәр өчен күпме вакыт сарыф иткән, барысын да анализлаячакбыз. Әлегә менә шундый яңалыклар, исән сау булыйк. Срочно нужны деньги? Мы поможем. Порадуйте себя и близких уже сегодня. Оформите заявку в офисе вашего города или на сайте centrofinance.ru. Телефон 8 800 777 37 37. Аякларда варикоз бармы, сызлыймы, йөрергә авырмы? Артмед флебология үзәге лазер ярдәме белән операциясыз, авыртусыз һәм яра эзе калдырмыйча заманча дәвалау усулын тәкъдим итә. Бу куркынычсыз, тиз һәм яхшы нәтиҗәле усул. Артмед җиңел адымнар белән алга. Серьезные подарки на АЗС Лукойл. Заправляйтесь и выигрывайте запас топлива на месяц и один из 30 автомобилей Mercedes-Benz. 30 – это серьезно. Мин сине көттем, батыр үгезем, син кайда шулай озак йөрдең? Силосларны яңа буын пленкаларга төрдем. Орлыкларны эшкәрттем. Бозауларга иммунитетларын ныгыта торган препаратлар бирдем. Дәвам итмәсәң дә була. Кил тизрәк минем яныма. Минем сиңа бер сер ачасым килә. Әллә миңа берәр сюрприз әзерләдеңме? Юк, минем йомшак куяным. Бик яхшы булышчым бар. Кем инде ул булышы? Лира. Лира? Ах, шулаймы, хайван? Хәзер бирәм мин сиңа лираңны. Тукта. Ул Лира Фарм. Лира Фарм ул сөт фермаларындагы терлек азыгы сыйфатын тикшереп, фермаларга экспресс аудит ясаучы компания. Аның ярдәме белән 20-30%ка күбрәк сөт савып ала башладым. Лира Фарм булганда фермер тынычлап йоклый ала. Кил тизрәк тынычлап йокларга. Лира Фарм. Сезнең хуҗалык сагында. 222 51 04. Гинекология здоровья семьи – это забота о женском здоровье с детских лет. Опытные гинекологи-эксперты, все виды диагностики и лечения, хирургические операции. Телефон в Казани 204 2 700. Ришат Фазли Ахметовның «Миңа 33» дигән концертына рәхим итегез. 2022 ел 12 февраль Пирамида концертлар залы. Кәеф өчен Болмай дуэты җаваплы булса, җырмың Ришаттан. Билетлар Кайсеру сайтында. ООО «Кайсеру Поволжье», Казан, Толстой районы 1-нче йорт. ОГРН 104-169-00-18-788. С 26 января по 6 февраля на втором этаже ДК «Химиков» распродажа индийских товаров. Исәнмесез эфирда һава торышы чыгарылышы. Иңлек сезнең игътибарыгызга кыска гына мәгълүмат. Аш бүлмәсе яисә шкаф купымы Данил Мастердан кичектереп түләү шартлары белән икесен дә алырга була. 2-167-166 номерына шалтыратып заказ бирегез һәм ел дәвамында өстәмә чыгымнарсыз өлешләп түләрсез. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк чыгыш бөгелмә, баулы азнакайда булытлы көн көтелә, температура 11 градус. Татарстанда һава шартлары әллә ни үзгәрми, кайбер районнарда көндез бераз кар явачак. Республикабызга үтеп кергән салкын һава агымы тәэсирендә урыны белән томан булуы мөмкин. Төньяк көнчыгыш Түбән Кама, Яршалы, Алабугада көндез 11 градус суык. Татарстанның төньягы Әгерҗе, Минзәлә, Менделеевста явым-төшемнәр көтелә, шулай ук 11 градуска кадәр салкын. Якын көннәрдә һава шартлары әллә ни үзгәрми дип фаразлый синоптиклар. Төньяк көнбатыш Арча, Кукмара, Балтачта бераз кар явачак, көньяктан талган җил. Көньяк көнбатыш Болгар, Буа, Чүпрәлдә көн болытлы һәм явым-төшемле булса да, һава шартлары уңай саклана. Татарстанның үзәк районнары Чистай, Әлмәт, Мамадышта көн аяз һәм кояшлы булачак, 10 градус суык. Кышын җылы хатирәләре булмаган кешегә җәен суык булады халык мәкалләрендә.
Сезнең игътибарыгызга тагын бер файдалы мәгълүмат. Доктор Оз федераль җилтәр медицина үзәге авыртусыз һәм операциясыз умыртка баганасы һәм бунар проблемасын хәл итүдә ярдәм күрсәтә. Инде 12 ел буе клиника табиблары ярдәмендә Россиянең 10 шәһәрендә 70 меңгә якын очрак операциядән башка ярдәм ителгән. Яхшы протез читтә торсын. Без буны хәтта некроз стадиясендә дә торгызырга алынабыз. Операциясыз бер укол ярдәмендә. Хәзер үк доктор Остка бушлай кабул итүгә язылыгыз. Санче Кытай традицион медицинасының хәзинәсе. Энергия бирә, иммунитетны ныгыта, йокы сыйфатын яхшырта, хәл кертә, органлыкны бетерә. Санче энергия һәм озын гомер чыганагы. Формулян даруханәләреннән сорагыз. Белешмәләр өчен телефон 8 927 236 71 75. Казанда кар явачак, 11 градус суык, көньяктан талган җил. Атмосфера басымы теркемеш баганасының 756 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 86%. Көндезге сәгатьләрдә магнит давылы булу ихтимал. Сәламәтлегегезне саклагыз, исәнлектә күрешик.